Менә безнең бу мәхәлләгә якын бер мәчет тә юк. Без рәхәтләнеп шушы мәчеткә киләбез. Рәхәтләнеп монда дәресләр алабыз, дәресләр бирәбез. Әгәр дә безнең бу мәчетебезне япсалар, без кайда барабыз? Әбиләр транспортларга утырып, анда көтеп торып, без йөри алмыйбыз. Без бик тә үтенеп сорыйбыз. Ул мәчетебезгә кагылмасыннар, безнең мәчеткә тимәсеннәр. Бу мәчетне без үз кулларыбыз белән эшләдек. Нәзарәт тә, хөкүмәт тә бер нинди бер тиен ярдәм бирмәде. Шушы әбиләр, хәтта балаларга кадәр шушы мәчет өчен тырышып, Рамазан айларында ураза тота иссе вакытларда эшләгән яшьләребезгә Аллаһның рәхмәте булсын. Без бу мәчетне ябуына бик каты каршы киләбез. Мәчет Аллаһ йорты. Аллаһ йортының ябырга бер кемнең дә хакы юк. Күпме соң сезнең менә абыстайлар, менә апалар йөрүчеләр, иратлар һәм хатын-кызлар ничә чама? Алар бик күп, иратлар бик күп. Әмма ләкин безнең абыстайлар дип әйтәбез, остазлар, бер 10 остаз бар. Бу инде белүче, бөтен Булар дәрес бирүчеләр. Дәрес бирүчеләр. Һәрбер төркем, һәрбер остаз үзенә төркем җыеп, алар ислам динен өйрәтәбез, ислам динен аңлатабыз, хәрефләр өйрәтәбез, Коръән өйрәтәбез, хәдисләр өйрәтәбез. Bu мәчет безнең акчага төзелгән. Бу мәчет безнең нибез белән, дәрәҗәсе белән ниткән, салынган. Бу мәчеттә менә безнең Рөстәм хәзрәт, которого без яратабыз, уважать итәбез, зурлыйбыз аны. В Татарстане только один такой хазрат, я так считаю. Мы его уважаем. Еще ни разу не видела я в своей жизни. Мәчеткә җирибез җомга нисенә. Менә хәзер ураза тарвих намазына җирибез бу мәчеттә. Ул безнең мәчет. На каком основании? Нишләп безнең мәчетне гел шулай итеп нитәләр, җәберлиләр. Нишләп җәберлиләр? Җәберлиләр безнең Рөстәм хәзрәтне, җәберлиләр бөтен үзебезне дә. Бу вакыйгалар шушы элекке вакыйгаларның дәвамы булып тора. Бу бик зур сәясәт дигән идем һәм вагызымда, митингта мин әйттем. Шушы Татарстан Җумһуриятенең спецслужбалары, алар җыячаклар имамнарны. Алар белән эшләячәкләр дип хәбәр иткән идем. Менә бу инде ачык дәлил булып тора икәнлеген күрсәтә. Мәскәү сәясәтенең максаты Татарстанның статусын алырга. Шушы максатка ирешергә омтыла инде Мәскәү. Төрле ысуллардан. Татарстан исә шушы тынычлыкны янәсе булдырырга, менә утырсыннар, әмма ләкин сез имамнар, сез битараф булырга тиеш, сез имамнар тыкшыннарга тиеш түгелсез. Һәм әлбәттә Ихлас мәчете ул инде крайне булып калды. Ихлас мәчете кайчан булай ачылган иде ул халык өчен? Ничәнче елны? Халык өчен ул 2004 елда ачылган иде. Ул мәчетне этик диния назараты да ачмады, халык үз көче белән ачты. Һәм әлбәттә үзенең имамнарын үзе сайлый. Бүген дә ул үз көченә яши. Әлбәттә. Руханилар әлбәттә алар җибәрмәкче булдылар инде үз имамнарын, әмма халык кабул итмәде. Ә монда күпме халык җыри хәзер? Шактый күп. Шушы җомга көннәрендә шушы 300-400 кеше җыела. Ә менә сезгә хәзер нинди кисәтү булды? Сүздә кисәтү булдымы? Кәгазьдәме нинди? Кисәтү нинди булды дип. Шушы кисәтү генә түгел, шушы административ эш ачтылар, шушы янәсе пресс-конференцияны без митингка әйләндергәнбез өчен. Ул Фәүзия Байрамова да, Рафис Кашаповка да, нәкъ шушы административ эш ачтылар. Һәм сезгә дә инде. Шул исәптән миңа да. Бу мәчеткә бәйләнер өчен, сезгә бәйләнер өчен. Ул әлбәттә миңа бәйләнү өчен. Инде мәчеткә бәйләнүләре, ул Ихлас мәчете бердән-бер мәчет. Шунда ваазлар сөйләнә, хакыйкать сөйләнә, шушы хакыйкатькә каршы эш алып бара дип беләмен. Ә менә сез ничек аларга хәзер җавап үзеннән нәрсә әзерсез? Сез үзегезне сакланган дип хис итәсезме? Әлбәттә безнең сакчыбыз Аллаһ Тәгалә.
шунысын әйтәсем килә. Күп мисаллар әйтәсем килә. Үткән елларда руханиләр безгә каршы чыккан иде. Бүгенге көндә руханиләрнең кайсылары безгә каршы чыкты, үзләре китеп барды. Кемдер сорап карады, син Ихлас мәчетеннән кит дип, үзләрен сорадылар китергә дип. Кайсылары кул күтәреп кумакчы булдылар, үзләрен кул күтәреп кудылар. Аллаһның хикмәте. Инде халык биредә әлхәмдүлилләh монда җәмәгать бар, көчле җәмәгать, үз мәчетләрен саклый торган, үз имамнарын саклый торган, Аллаһка шөкер. Инде тагын нәрсә, без рәсми шушы канун рөхсәт бирә торган ысуллар белән шушы масса күләм мәгълүмат чараларын судка бирергә җыенабыз. Кемне судка бирергә? Масса күләм мәгълүмат чараларын кайсылары безнең турында шушы Нашар мәгълүмат тараталар. Гайбәт. Дөрес түгел мәгълүмат тараталар, әйме? Дөрес булмаган мәгълүматлар тайы. Ага. Ярый. Һәм әлбәттә без үзебезнең мәчетебез әгәр инде соңгы чиратта мәчетебезне ябалар икән, ул Аллаһның хикмәте, төрле хәл булу мөмкин. Без шушы мәчетләргә, башкаларның мәчетләренә ирешәкбез. Менә шул ябырга, шушы игълан иткән, ябырга дәгъва кылган имамнар янына, аларның мәчетләренә ирешәкбез.